Akçanov Nail улы, Илшат кызы Ясмина хөрмәтенә çalıнган. Бәдретдинов Алмаз Алия, Азат улы Фәнис хөрмәтенә çalıнган. Мөхәммәдиев Юнис оныклары Альберт кызы Илвина хөрмәтенә çalıнган. Хакимова Асия Зөлфия, Мәдхәт улы Илшат рухына багышлап çalıнган. Фәрдинов Рәзгат, үзенә исәнлек саулык теләп çalıнган. Вали Ахметов Фәрит, тоже кырбан ите бирде, сыйырга кушылды, кырбан ите бирде. Үзенә багышлап исәнлек саулык теләп ит китерде 10 килограмм сыйыр ите. Абдурауфов Жават Вәт Фәзилә, ярты сарык Жават улы Зөлфәт исеменә багышлап çalынган. Ахмадиева Гөлбәгдар апай, исәнлек теләп үз исеменә çalынган. Файдавый Бәрика апай, Ханиф кызы Бәрика исеменә çalынган, исәнлек саулык теләп Бәрика апайга. Галимов Эдуард Наилә Мөкаддәс кызы, Нәзер кырбаны çalынган, үз исеменә 2 сарык китергән. Нагимуллин Фирдинанд, Рәмзия хатыны Михабир кызы, Мизавир кызы, Резида рухына 1 сарык багышлап китергәннәр. Фазлыев Динар, Дамир угылы хөрмәтенә бу инде Җәмиләнең Искәндәрнең туганы Гамилә сеңелесе. Сарык бирегә дип калдырган инде. Суеп китерделәр. Бер тушка. Галимуллин Фәнис, Резида, Ранис улы Расул хөрмәтенә çalынган. Калимуллин Фәнис, Резида, Ярмәк авылының атасы, Ярмөхәммәд бабай рухына багышлап çalынган. Зарипов Мәҗит, йортларына багышлап çalынган. Каюмов Илшат Венера, Кырбан ите бирде, туры сыйыр ите, 22 килограмм. Bütün avluğa taratttılar, İmeslik'e de 22 kilo verdiler. Үзенең эшчеләренә таратты, эшсетмә дә артык сыйыры булган, берне узалаган сыйыр. Ахмедҗанов Тәлгат Зәйтүнә 1 тавык китерде, Рахмет Зөфәр Әминә 1 үрдәк китерде, Каймов Гали Раилә 2 үрдәк, чәйник, тюрка китерделәр. Вали Ахметов Тәбриз Фәния. Алар безнең инде спонсорлар, һәр вакытта да ярдәм итеп торалар. Аллаһу Тәгаләнең рәхмәте яусын. Балалар булганда да әле менә Кырбан табынына бардылар балалар. Yermek balları Yermek balları biz İngilizce ittirip Kazan'a vardık. Ata ineleri bilen birlikte mektep okulcuları başlangıç okurslarının 56 kişi barıp kaytık Kazan'da ekskursiyi tarihimizden itip onları talip hazret bize 15 balağa şakıruk yağazlar peklaşın yanıt bildiler de 1. oktyabr gününü bizim ballarımız Samara Camii'sinde barıp anda Viktorinaga dini bir şunu ikravan tamda patlaşıp kaytıklar bizim ballarımız. Allah'a şükür rahmet Fedikleri sarılarına. Administrasiyaga rahmet, avtobus birlerinde rahmet misafirlerine avtobus birler Allah rahmet yapsın. Gazi Фәрит гаилә, ипи һәм пирайлар алып килделәр, рәхмәт аларга да. Билалов Халик Минсылу. Менә бу ремонт үткәрдек бит инде без монда быел. Ремонт ясадылар, кызларга рәхмәт, шу повар кызларыбыз белән башлап инде монда Минсылу белән Халикка рәхмәт. Менә челтәрләр алып берделәр 3000 Аннары челтәр яңаны куйгачын ремонтта ясарга туры килде, бөтенесен буядык. Ябыштырдык, абойлар ябыштырдык, барысын да ремонтладык. Шулай ук азык-төлек белән ярдәм итүчеләр. Гайфуллин Накый апай йомырка бирде.